Сәлем. Эфирда Шаян Шорт. Һәм без сезне бу атнаның яңалыклары белән таныштырасыбыз килә. Бүгенге чыгарылышны нәни хоккейчыларыбыздан башлыйсыбыз килә. Акбарс Академиясының 2020 елгы уенчылары беренче мәртәбә бызга басты. Булачак чемпионнарның беренче адымнарын без дә күреп кайттык. Dostlar, selam. Bugün Tatnefts arenada bir kızı hem mimimin çünkü Akbars'ın neni hokeyçilari birinchi tapqir bizga chiqa. Hayda birga qaraylik. Трудолюбие, старание, очень много работать, быть сильным, ловким, умелым. Хоккеист Акбарс, он самый красивый, самый умный, самый обаятельный. Selam, sen şunda yaşı şuasın, ты так хорошо катаешься. Ауыр түгелме? Тяжело. Да? Кызың, тренеріңіздің исемі нешексің? Максим Александрович. А у тебя есть кумир какой-то хоккеист? Вот который тебе нравится? Ага, мне нравится Акбарс. Мы будем профессиональными хоккеистами и крутыми хоккеистами. Они еще маленькие, с ними нужно вроде бы и строго, да, научить их дисциплине. И в то же время нужно где-то быть лояльным и помогать именно делать первые шаги. Наверное, у них стоит цель только радоваться, получать эмоции от хоккея. Вот, желаем удачи. Улығы шықтымы бірінші тапқыр бізға? Улым шықты. Жылыйдыр менә малайың туар да малайыңна бирерсең, шул көн килеп җитте. Очень рады. Первый волнительный день. Куркыныч та, куркыныч түгел дә инде. Biz yine Akbars komandasını tuttuk yaratamız. Gel alan çempionlarımız. Бик аңа бөтенлек әле бага. Ты чего плачешь? Что случилось? Маня? Каяния. Вон там вот? Давай помашем. Давай. Ты вообще молодец. А ты так круто катался. Давай на перегонки, кто первый до бортика. Тебе помочь? Давай. Вот. Молодец. Давай. Бызда еріп қайткач кыш сагындыра башлады әле. Сен сағынырсың да, біздің парктағы пушистикларыбыз салқынларға әзір мекен? Син тимнәр турында әйтәсеңме? Иә. Менә алар бездән ярдәм көтәләр. Қарайбыз, достар. Bu kış яңалыгы. Тиннәр кышка әзерләнә. Ә сез беләсезме ничек? Тиннәр кышка ничек әзерләнәләр? Күбетеп гөмбә җыялар. Тиннәр запасларын ничек ачыралар? Яшереп куялар. Шикләүктән башка тиннәр нәрсә ашыйлар? Кәнфит. Кәнфит түгелдер әллә. Инде җәйдән үк тиннәр үз запасларын җыярга керешә. Гөмбә киптерә, шикләвек җыя. Біз тиннәргә кышка әзерләнергә ничек булыша алабыз? Бары да элементар. Бары тик аларны ашатырга онытмаска кирәк. Бу нәнижәнлекләрне ниләр белән сыйларга яраганлыкны белергә теләсәң, бездән сиңа шәп исемле Әстрахан һәм Әрбәт шикләвеге, кыздырылмаган көнбагаш, киптерелгән алма һәм груша, кишер, ташкабак, миләш һәм карлыган җиләге, хәтта пешкән йомырка да. Сүзсез, тиннәр бик сөйкемлеләр. Тик тешләп алырга күп сорамыйлар. Шуңа да аларга дигән сыйны җимлеккә салыгыз, кулдан ашатмагыз һәм сыпырырга үрелмәгез. Махсус, Шаян Шорс өчен Әминә.
Ясалма фәһем һәм традицияләрне нәрсә берләштерә? Шаян ТВ-дагы бишек җырлары проекты, әлбәттә. Нәкъ шулай нейрошелтәр ярдәмендә видеоларда ясап була. Ә безнең иң нәни тамашачыларыбыз аларны бәяләп өлгергән инде. Балалар бакчасыннан репортаж карыйбыз. Ребята, сейчас время для сна. Менә шушы сүзләрне балалар бакчасындагы бер генә дә бала яратмый. Кем уйлап тапкандыр шул йокы сәгатьләрен? Балалар бакчасында сез йокларга ярата идегезме? Юк, мин йокларга яратмыйдым. Шуңа күрә балалар бакчасына барасы килмәйде. Андый вакытларда тәрбиячеләргә бишек җырлары ярдәмгә килә. Бишек җырлары проекты Телләрне саклау комиссиясы ярдәме белән эшләнә. Дәресләремдә әлеге проект җырларын кулланам. Балалар бирелеп тыңлыйлар. Һәм әлеге җырлар аша без туган телне, татар телен өйрәнәбез. Образларны эшләргә ясалма интеллект булышкан. Шин әкияти видеолар киеп чыга. Матур җыр. Сәп. Мине ошады. Матур булды. Миңа куян ошады. Аю, чәчәкләр һәм олень. Җырларны барыбызга да таныш артистлар башкара. Шаян ТВ-да чыгучы бу тапшырыгны нәниләр дә, әниләр дә яраткан. Әйе, без гаиләбез белән тыңлыйбыз, балаларым ярата, татар телен без бәшә яратабыз бик каты. Бишек җырларын да тыңлыйбыз. Без өйдә һаман гел татар телендә сөйләшәбез. Бишек җырлары проекты буенча мин әйтер идем, бу бөтен кешегә дә кирәктер дип. Чөнки без балабызга татар телен өйрәтмәсәк, без үзебез киләчәге булмас иде безнең телебезнең. Шуңа күрә без тыңлыйбыз. Шушы бишек җырлары белән үзебез дә үстек, балаларыбызны да үстеребез дип уйлыйм. Бишек җырларын тыңлаган баланың хәтере яхшыга. Алар тизрәк йокыга китә диләр. Хәзер тикшерәбез. Көнләр якты булсын өчен, йокы татлы булсын өчен, әни һәм бишек җыры кирәк. Либе, либе уйде, балам йокларга китә. Тавышланмагыз, бездә йокы сәгате. Халима, хәзер бик кызу булачак. Шаян ТВ-дагы хәбәрләр вакыты җитте. Ой, дуслар, мин бу яңалыкларны бик көттем. Шаянның кайнар яңалыкларын белергә вакыт җитте. Башладык. Без яңа сезон башлап җибәрәбез. Димәк, эфирда Тик һәм Лео. Тик һәм Лео белән сезгә күңелсез булмас бердә. Тик белән Лео. Әкияти патруль. Мимимишки. Балаларны сөендерә аю кайлар. Аю кайлар. Һәм цветняшки. Цветняшки, хоп, цветняшки, ух, цветняшки. Ух, цветняшки татарча. Шәп! Менә шундый кайнар яңалыклар. Хуш-хуш. Замана белән бергә атларга теләсәң, Шаян шорсны карарга кирәк. бүгенгә менә шулар иде. Хуш-хуш!